принимать участие в этом проекте. Зәйгә эш сәфәре белән Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Юлия Дрожжина килде. Депутат 1-07 йортының яңартылган мәйданчыгында булып, минем ишек алды лагере проекты эшчәнлеге белән танышты. Проектның уңышлы эшләвен һәм моның өчен зәйдә шартлар булуын билгеләп үтте. Здесь на этом проекте привлечены и студенты, и школьники, которые в качестве участников трудовых отрядов подростков, они проходят школу вожатых, и в летний период времени вот такой вот досуг организуют для детей этих дворов. И это очень здорово, что и школьники более старшие при деле, потому что они заняты хорошим делом, и они учатся быть наставниками для ребят. Каникул вакытларын кызыклыгына түгел, нәтиҗәле дә итеп үткәрү максатыннан 16 ел инде зәйдә ишек алды лагерьлары эшли. Җәйдә янында 1300-дән артык бала бу проектта катнашып, 100 әйдәман балалар ялын оештыруда катнашты. Балалар белән әйдәманнар атнага 5 көн 3 сәгать шөгыльләнде. Һәр смена өчен махсус программа булдырылды. В этом проекте дети находятся под присмотром опытных вожатых обученных, пока их родители на работе. В первую очередь это, конечно же, безопасность для подрастающего поколения, а также опыт работы для детей, подростков, которые хотят поступать в педагогические вузы и выбрали для себя педагогическое направление. Зәй районында матур гына эшли башлаган минем ишек алды лагере проекты белән Татарстанның 5 районы да кызыксына башлый һәм нәтиҗәдә үзләрендә булдырыла. Бу проектның җәйге чорда гына түгел, кышкы каникул вакытында да оештырылуы әһәмиятле. Адилә Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.